Хәтерсез, эфирда татарлар тапшыруы. Студияда мин Эльвира Хөснетдинова эшлим. Бүген безнең программада. Удмуртияның Урья-Кала авылында шүпше буе татарлары җыелды. Тел, дин, гырыф-гадәт, үз тарихыңны, үз нәселеңне белүне әгәр дә яшь буынга тапшырмасак, җырлап биеп кенә динне дә, милләтне саклап калып булмый. Башкортстанның Туймазы районында агачтан эшләнгән сыннар фестивале һәм Бөтен Россия рәссамнар пленэр симпозиумы узды. Нишин Бабай утарында. Алар шушы музей комплексында йөреп илһам алалар һәм үзләренең эшләрендә кулланалар инде. Нурихан Фәттах повестына нигезләнгән 44-нең май айында фильмын төшерү дәвам итә. Әлеге фильмда хыянәт тә бар, мәхәббәт тә бар, ана белән бала мөнәсәбәте дә бар. Ачлык, михнәт. Матурлык яратучы китапханәче Төмәннән милләттәшебез Вәлимә Нәбиева турында сюжет. Первую картинку древшую. Вот это вот красота. Мне очень понравилось, и она получилась у меня с первого раза. Потому что, видимо, с любовью. Удмуртияның Урья-Кала авылында шүпше буе татарлары җыелды. Бу юлы Касимовлар җыены шикләрен киңәйтте. Ул хәзер Касимби ыруы дәвамчыларын гына түгел, республиканың төньяк районнарында гомер кичерүче барлык татарларны бер мәйданга дәшә. Касимовларга Тютиннар, Дәүләтьяровлар, Бияновлар, Бузанаковлар, Фәйзуллиннар кушылды. Вакыйга урынында үз хәбәрчеләребез булды. Мәчет ашарга празднигына килдек без. Biz uylamagandaydık, işte Urya-Kala avulunda мәчет açılır diye. Bik kuanış, tuğan tuğuş bundan çakkan. Armiyaga gitkençe biz mında işledik. Алар үскәндә инде мәчет булмаган. Советлар чорында ябылып, Урья-Кала 90 ел мәчетсез тора. Авылыбыз кичерәйде, шуңа өстәп бисермәннәр белән катнашта дип тормыйлар. 3-1 туган Әлфәтулла, Илфат, Әлфрид гыйбадәт йорты салырга ниятли. Былтыр кіскен фундаментін салып қалырдық. Бил апрель айында ақтығында ябыштық, 29-ында. Мына яй бүгінше салып бітірдік. Бик зор ярдам еттілер ауыл халық. Бұлыштылар, физически да, финансово да, ақша біле да бұлыштылар. Бұлдырған яғы кім неше бұлдыра. Яшілер да ташламадылар, яшілер да бұғытнайда келгеледілер, бұлыш қаладылар. Күмәк көч тау күчерәдиләр. Шүпше татарлары эштә дә бердәм, бәйрәмдә дә. Кистем, Паюра, Биктеш, Әхмәди, татар парчасы авыллары, Бализино бистәсе, Глазов шәһәре мөселманнары килә. Урья-Каланың киң үзәк урамы тулы. Әминә апаның әтисе Паюрада имам булып торган. Мөхәммәд Хади хәзрәт Таһиров. Шуның китабы бу. Енді бу китапны Әминә апага әтисе тапшырып калдырган. Бүген Әминә апа безгә аны рәхмәт бүләк иттегез. Әминә апа ихлас күңелдән гаилә яткарын китерә. Әби бабалардан мирас булган динimizгә тугры калуның бер дәлиле бу. Удмуртиядә ислам тарихы гасырлар белән санала һәм ул ташка уелган. Таш исә нәкъ менә Урья-Кала җирлегендә табыла. 1325 елга булган ташы. Һәм монда археологларның казу эшләре буенча билгеле. Башка тагы эш урында монда мөселман каберлекләре бар. Берсиске о Шөпше елгасының теге ягында. Әнә теге саргаеп торган урында ул. Аскы аскы теге күренеп тора, саргаеп тора. Ирактарга ия. Туп-туры, ия. Аны аскылышында да бар, искилышында да бар. Анда мәҗүсиләр дә бар күмелгән, мөселманнар да күмелгән. Шу шаңар шаган урыннар Пермь краенда да бар. Чөнки Болгар сәүдәгәрләре төр урыннарга йөргәннәр. Алар, мәсәлән, Пермь краенда Аккүл дигән бер шәһәрчектә булган. Шунда Болгар сәүдәгәрләре җыелып, якын тирә фин халыклары белән сәүдә итеп, беренчелектә җәнлек тирәләре җыйганнар. Монда да шулык булган, чынлыкта. Алар сәүдә эшләре белән шөгыльләнеп, монда исламны алып килгәннәр. Шул заманнан бирле монда ислам яшәп килә. Борынгы таш 1930 елга кадәр Әүлия каберендә торган. Дуга кылырга ераклардан килә торган булганнар. Хәзер борынгы таш милли музейда, әмма Әүлия кабереннән кеше өзелми. Килүчеләргә туктар урын булсын өчен кунак йорты салып куйганнар. Ул да мәчет белән бер көнне ачылды. Рәйсә апа Касимова татар парчасы авылыннан, муллалар нәселеннән. 88 яшьтә булуына карамастан, Урья-Каладагы тантаналарга килергә көч тапкан. Ырыдашларым белән бергә мин бүген ди. Удмуртияның төньяк районы авылларында яшәүче Касимби ыру нәселе вәкилләре җыен уздыруны гадәткә кертте. Быел ул тагын да киң колаш алып, шүпше буе җыены исеме астында уза. Касимовлар гына түгел,
Дәүләт Яровлар, Бияновлар, Дюкиннар, Тютиннар кебек тирән тамырлы нәсел дәвамчыларын җыйды. Ерак бабалары эзләре сакланган урынга. Шүпше елгасының әллә кайрактан күренеп торуы, якын тирәдә 20-30 чакрым ераклыкка офытның күренүе. Инде бу шул хәтлемне күңелне тетрәндергәч, һәм инде бу шүпше буе җыенына тагы да бер теге нинди дәрт истәп бирә торган урын. Җыен дигәнне, җыеныгыз дигән сүз, бер җиргә җыелышып, динебезне, телебезне, гадәтләрне искә төшереп, яшь буыннарга тапшырып калдыру. Нәнәк шул җыенның ни максаты? Һәм инде халкыбызны берләштерү, бер-берегезгә туганнар икәнлеген, милләттәшләр, диндәшләр икәнлеген күрсәтү. Тел, дин, ғариф-гадәт, үз тарихыңны, үз нәселеңне белүне әгәр дә яшь буынга тапшырмасак, җырлап биеп кенә динне дә, милләтне саклап калып булмый. Инде менә шушы җыеныбызны үткәрәбез, ул инде гадәттә берничә өлештән тора, һәм шуның беренче өлеше нәкъ шушы сәхнәдән тарихны сөйләп кенә калу түгел, сәхнәләштереп, борынгы заманнардагы шушы авылга кагылышлы күренешләрне, риваятләрне театрализация формасында күрсәтү. Бу инде яшьләргә аеруча күңелләренә сеңеп кала. Менә бүген болгар бабаларыбызны күрсәттек. Болгар кызы Яхамның дошманнардан саклап халак булуын күрсәттек. Инде бер яшь кенә хатын-кыз килеп рәхмәтләр әйтә, күздән яшьне чыгардыгыз ди шул күренеш белән ди. Менә шундый хәл булса, инде җыенның максатына ирешкәнбез. Һәм инде шуңа күрә без җыенны алып барабыз ике телдә. Татар телендә алып барабыз, һәм инде өлешчә рус телендә. Чөнки татар телен аңлаган кеше татар телендә ишетсә инде бу телебезне саклап калу, әмма онытырга кирәкме, яшьләрнең күбесе татарча аңламый. Шуңа күрә тарихыбызны, динебезне рус телендә дә аңлату кирәк. Монсы инде яшь буыннарга тапшырып калдыр өчен. Һәм менә бу максатыбызга ирешәбез, Аллага шөкер, әлхәмдүлилләh. Кистем, Паюра, Биктеш, Әхмәди, татар парчасы һәр авыл үз ихатасын корган. Шатырлар әби бабалары көнкүрешеннән сакланган әйберләр белән җиһазланган. Һәр шатыр янында табын корылган. Сыйлылар, сыйланалар. Ярминкәләрдә медальләр сугылган элеккеге җиз самоварлар гүжләп кайнап утыра. Казаннарда 7 төр ярмадан итле бутка пешә. Үрекаладан безнең әбиебездә. Әтинең анасы Үрекаладан. Келгеннер Бектиште нәрсә бар? Коренной жительләр 8 кеше калдылар. Калганнар бар да, балалар тотабыз. Яңа иләр утыртабыз. Пруд, тездек. Бу стараемся авылыбызны тотмага. Мәчетегез бармы? Мәчетегез юк. Безнең авылыбыз кечтик. Нечелесе бераз мәчет тотма, без йөрибез байрага. Һәр авылның үз ансамбле. Җыенда шүпше буе татарлары, әби бабалары көй җырларын саклый, яңарта, яңгырата. Программада Сабантуй уен ярышлары, көрәш тә бар иде. Узган җәйләрдә җыен чиратлап Кистем, Паюра, Биктеш, татар парчасы Үргә кала авылларында узды. Киләсе елга кайсы авыл кабул итәр, әлегә билгесез. Иң мөһиме, озын гомерле булсын. Шүпше буе татарларын шулай берләштереп торсын. Удмуртиядән Нәзир Нигъманов, Фәнзилә Салихова, татарлар. Бу көннәрдә Башкортстанның Туймазы районында агачтан эшләнгән сыннар фестивале һәм Бөтен Россия рәссамнар пленэр симпозиумы узды. Үзбәкстан, Башкортстан, Татарстан, Смоленский, Санкт-Петербург һәм башка төбәкләрдән килгән осталар илһамланып иҗат итте. Тулырак урындагы хезмәттәшләребез әзерләгән сюжетта. Августның 1-нче яртысында Туймазы районы Төмәнәк авылы янында урнашкан Бабай Утар этнографик комплексы агачтан сын эшләүчеләр һәм рәссамнарны туплаучы бер үзәк булып торды. Я считаю, что, в общем-то, пленэр является фактором развития педагога художника. Бабай Утары хуҗасы милләтпәрвәр Фәнир Галимов сүзләренчә, сынчылар фестивале бу җирлектә 3нчегә оештырылса, 11 төбәктән килгән 18 рәссам өчен пленэр симпозиум 1нче тапкыр үткәрелде. Хотели мы оставлять своим внукам, детям, чтобы они продолжали нашу работу. 7 көн дәвамында агач белән эш итүче осталар татар әкиятләре темасына багышланган сыннар иҗат итте. Фестивальдә 8 конкурсант катнашты.
Менә агачтан эшләгән эшләр бар, ул шушы агачтан эшләгән эшләр кулланып булыр ди. Мин әнә өстәл булсын дип инде килеп утырыр да, икенче нияттән бу эшкә тотындым. Олы кешеләргә ихтирам югалмасын иде. Агач сыннарны 6 номинациядә чагыштырдылар. Осталык, композиция, четереклелек һәм башкалар. Тәтешле районыннан килгән Марсель Сафин бәйгедә 3нче ел катнаша. Былтыр гармон моңы дигән сын эшләгән идек. Анда татар кызы белән татар егете гармон уйнап, җырлап торалар инде. Быел шуны татар темасын дәвам итеп, Фатыла Тукайның гына әсәреннән мин шул кәҗә белән сарыкны эшләргә булдым. Конкурсантларның сыннарын бәяләү төркемендә Башкортстан һәм Татарстан белгечләре эшләде. Әйтеп китерә кирәк, ни өчен Бабай утарында. Бабай утарында бит инде Фәнир Галимов оештырган ачык һавадагы музей комплексы төзеде. Монда булу шуның белән дә аның үзенчәлекле. Алар шушы музей комплексында йөреп, алар илһам алалар һәм үзләренең эшләрендә кулланалар инде. Бер аланда сынчылар милли әкиятләребез персонажларын агачта җанландырсалар, Россиянең төрле төбәкләреннән җыелган рәссамнар 14 көн буена 17нче, 18нче, 19нче гасыр татар йортларын, Төмәнәкнең җир суларын сурәтләделәр. Акварель ул хәзер аз художниклар шулыгы белән шөгыльләнәләр. Но ул бик матур, это поэтическая лирика, онда шундый матур ниләр итеп була күрсәтергә. Үзбәкстаннан килгән рәссам Мария Ли Сафинның бу якларга беренче килүе булса да, тамырлары белән ул Башкортстанныкы булып чыкты. Вчера, когда я попала вот в этот музей, я поняла, что 18 дней – это очень мало. Здесь можно рисовать целый год. И я себе поставила задачу, год я буду работать над этой темой, сделаю хорошие листы, какие-то такие работы, может и в масле, и в акварели. Пленэр симпозиумда катнашучылар эшләнгән эшләре буенча фикер алыштылар. Россия акварелистлар союзы президенты Ольга Петрол һәр рәсемгә бәя һәм файдалы киңәшләрен бирде. Меня невероятно это захватило. Во-первых, потому что это история, потому что это ценно, это надо сохранять. И вот творчество – это один из моментов, из вариантов сохранения вот этого наследия, потому что хотя бы в памяти, в несении информации, этой визуальной, эмоциональной информации для людей. Каләм осталары Сабантуй бәйрәмендә дә катнаштылар. Ерак төбәкләрдән килүчеләрнең кайберләре бу милли йолабызны беренчегә күрделәр. Фестивальдә катнашучы барлык сынчылар һәм рәссамнар туган якларына Бөтен дөнья татар конгрессының рәхмәт хатларын һәм кыйммәтле бүләкләр алып кайтып китте. Башкортстанның Туймазы районыннан Гөлшат Сафина, Розиль Имамов, татарлар. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның 2нче өлешендә. Нурихан Фәттах повестына нигезләнгән 44-нең май айында фильмын төшерү дәвам итә. Әлеге фильмда хыянәт тә бар, мәхәббәт тә бар, ана белән бала мөнәсәбәте дә бар. Ачлык, михнәт. Матурлык яратучы китапханәче Төмәннән милләттәшебез Вәлимә Нәбиева турында сюжет. Первую картинку даешь, вот это вот красота. Мне очень понравилось, и она получилась у меня с первого раза. Потому что, видимо, с любовью. Татарстан Республикасында 44-нең май айында дигән фильм төшерәләр. Ул Татарстан Республикасының халык язучысы Нурихан Фәттах повестына нигезләнгән. Фильмда Бөек Ватан сугышы чорында тыл хезмәтчәннәре, хатын-кызларның авыр язмышы чагылыш тапкан. Режиссеры Александр Далматов. Тулырак киләсе сюжетта. Кырык май айында фильмын Татарстан Республикасының төрле районнарында төшерәләр. Югары Ыслан, Орча, Әтнә, Лаеш, Питрәч районнары халкы үзләрендә төшерү төркемен кабул итте. Бүген исә вакыйгалар Тимер юл вокзалында бара. Без Казанның Юдино бистәсендә. Башладык! Поезд вагоны тулы төрле язмышлы кешеләр. Алар арасында Хәмдия да бар. Свердловскида урман кискән, шунда баласы туган, һәм сабыйын балалар йортына алмасыннар өчен качып авылына кайтып бара. Фильмның төп герое Хәмдиягә бик күп михнәт күрергә туры килә. Сугышка кадәр ул бригадир булып эшләгән, бөтен эше кулыннан килә торган, бик шундый эшчән кыз була. Ләкин аны ни кызганыч тормыш сындыра.
Әлеге фильмда хыянәт тә бар, мәхәббәт тә бар, ана белән бала мөнәсәбәте дә бар, ачлык, михнәт. 44 май айында фильмның иң кечкенә катнашучысы Хәсән. Төшерә башлаганда аңа 7 ай булса, хәзер инде 1 яшен тутырган. Нәни артист та башкалардан калышмыйча эшли. Нәтиҗәдә арып, шул вагонда ук йоклап та китте. Бала бит инде ул көйсез, ничек дип әйтим, аның үз режимы, үз йоклый торган вакыты, үз ашый торган вакыты. Шуңа күрә күпкенә әйберләрне вакытында йокларга кирәк булганда сузып, йоклапмыйча, инде еларга кирәк булганда biraz stres ясап аңа кирәк була инде. Мин чыгып китәм, ул җылап кала. Шулай итеп, ансы авыррак әлбәттә. Ләкин тыныч икән һәм уза торган икән беләм, шуңа күрә артык борчылмыйбыз инде. Бала инде ул бит көтмәгәндә җылап җибәрә, көтмәгәндә кирәк чакта йокламый, кирәкмәгән чакта йоклап китә. Шуңа күрә инде барыбызга да Хәсән кубызына биергә туры килә. Оф, ардым. 15 секунд әйбер төшерер өчен иртән килгәнек, инде кич җитте һаман йөрибез. Ай, театрдашларга рәхәтрәгәем. Кинода төшү җиңел түгел әлбәттә. Бер кадрны 15-шәр тапкыр кабатларга туры килгән вакытларда була. Фильмны март айында төшерә башлаганнар. Ул вакытта кышкы күренешләр яктыртылган. Аннан яз, җәй очрашып, барлыгы 28 көн төшерелә. Фильмда уйнарга Татарстан Республикасының төрле театрларыннан профессионал артистлар да, театр училищесында белем алучы студентлар да, бөтенләй башка һөнәр ияләре дә сайлап алынган. Җиңел түгел, но кызык. Бирок инде ул хобби шөгыль дип әйтергә була. Мин эш буенча да бераз съемкаларда катнашам и шул сәбәпле профессиональ рәвештә кызык бер процессның ничек оешканы. Яңа кешеләр белән танышу, яңа эмоциялар алу, икенче эпохага күчү. Үзенчә бер кызык инде. Кызык өчен йөрибез. Тормышта ничек? Монда да үзеңне шулай торырга кирәк. Минем монда роль бик зур түгел, эпизодта гына шунда кадрда күренеп генә китәм. Шуның өчен булса да чакырдылар, килдек. Хәзерәк үзебезгә дә кызык, эшләп китәргә. Төрле гомумән кино дигән әйбер бит инде ул ничектер үзеңә яңалык ачу, ничектер яңа режиссер алымнары белән танышу, шулай берләр. 44 май айында фильмы Мәдәният министрлыгы ярдәме белән Тинчурин театры һәм Арча якташлык җәмгыяте белән берлектә төшерелә. Продюсеры Тинчурин театры директоры Фәнис Мусагыйтов. Фильм Нурихан Фәттахның 95 еллыгына багышланган. Сценарийны да язучының хатыны Руфина Фәттахова белән килештереп эшлиләр. Күренекле язучыбыз Нурихан Фәттахның хатыны Руфина Фәттахова безгә консультатив яктан бик зур ярдәм күрсәтте. Сценарийны укуда, артистларны сайлап алуда да катнашты һәм хәзер дә катнаша. Киемнәр карау, интерьерны карау, ниндидер җиһазлар сайлауда аның киңәшләре зур. Мәсәлән, ул безгә төшерү процессын вакытында бирде. Нурихан Фәттахның әнисенең көянтәсен, менә шул көянтә белән Резидә төште кинога дип әйтик инде. Ул шул вакытта бирде Нурихан Фәттахның әнисенең иске келәмнәрен, шул вакытның иске келәмнәрен, алар да барысы да төште. Колготкаларыгыз да бик мут икән. Күреп алдыгызмыни? Мин идән капроннарны алып килгән моторларын. Кая, бу бит инде сугыш чоры. Бик авыр чор. Миңа тоттырып менә шуны бик матур колготки кидертеп куйдылар. Шуның өчен шатланам, әйме. Безнең Кәрим Тинчурин театры кысаларында төрле проектлар. Шул хәтле күп, хәтта кино төшерә безнең театр хәзер. Шушында төшүемә, шушы кинода катнашуыма бик горурланып менә бүген шушы туннарда йөрергә дә риза, хәтта беләсез, мәҗәйге эссе көндә. Резидә Төхфәтуллина Җилбәзәк опера артистын уйный. Ул шат күңелле җырларга барам дип уйлый. Сугыш чорында бу кадәр кайгы хәсрәткә чыдый алмыйча акылдан язучыларда булуы гаҗәптә түгел. Хәзерге замандагы 21 гасырның яшьләренең менталитеты үзгәрде. Аларга күрсәтергә кирәк инде элек ничек булганын. Шуңа таянып яшәсеннәр дип уйлыйм инде мин. Элек барыбер менталитет үзгә булган. Һәм ул безнең дәүләтне, безнең халыкны, татар халкын да алга таба илткән. Нурихан Фәттахның 44 май айында әсәре 62 елда язылган. Монда тормыш күрсәтелә сугыш вакытындагы. Монда туплар да шартламый, ядрәләр дә тими, ләкин кешенең менә күңеле, йөрәге әрнүе турында бу фильм. Шуңа күрә хәзерге заманда үзеңне саклау һәм әле кешелекле булып калу, ярдәмчел булып калу ул бик әһәмиятле миңа калса. Шуңа күрә бу әсәр гел
әһәмиятен бер кайчанда югалтмас дип саныйм мин инде. Бу фильм менә шушы сугыш чоры хатын-кызларына бер һәйкәл булыр дип уйлыйм мин. Фильмны октябрь ахырына Нурихан Фәттахның 95 еллыгына әзерләп бетерергә ниятлиләр. Классик язучыларыбызның әсәрләренә игътибар итү бер сүзсез кирәкле эш. Иң мөһиме, фильм үзенең тамашачысын тапсын иде. Эльвира Хөснетдинова, Наил Абдуллин, Татарлар, Казан. Аның турында китап җыны кагылган диләр. Сүзебез төмәндә яшәүче милләттәшебез китапханәче Вәлимә Нәбиева турында. Матурлык ярата ул, шигә, бакчасында күп төрле чәчәкләр утырта. Иртән китапханәдә булса, кич яраткан шөгыльләре белән вакыт уздыра. Төмәндәге хезмәттәшләребез сюжетын карыйк. Мы переехали в этот дом 23 года назад. И самое первое дерево, которое мы здесь высадили, это вот эта вот рябинка. И посмотрите, какая она красотка стала вот за эти 23 года. Привезли мне вот такой, наверное, отросточек и посадили. И привезли из деревни Сингуль, Ялтырского района. Һәр агачны, һәр үләнне үзе утырта, үстерә. Бу эштә беркемгә дә ышанмый. Самый первый цветок, который я купила на рынке, это были флоксы. И начала с рынка у бабушек покупать, сюда домой привозить, садить потихонечку. Ну, конечно, это было спонтанно. Где вот свободное место было, туда и садила. Аның төп ярдәмчеләре оныклары. Алар һәр вакыт баллы алма ашап, аның уңышына югары бәя бирә. Это только в радость, я не устаю, бегу сразу сюда, поработаю маленечко и домой там с внуками возиться, варить, парить, жарить. Әгәр җәй көне Вәлимә бөтен буш вакытын бакчага багышлый икән, кыш көне ул иҗат белән шөгыльләнә. Аның йорты картиналар галереясы. Первая картина, которую я вышла, вот это вот красота. Мне очень понравилась, и она получилась у меня с первого раза, потому что, видимо, с любовью. Ул төрле техника үзләштергән, шигүдән башлап йонны әвәләүгә кадәр. Эшләрен төнлә илһам килгәч ясый башлый. Мы, когда маленькие были, нас мама заставляла вязать. Она покупала нам ниточки, крючки, спицы. И не то, что заставляла, она потому что сама вяжет. И нас рядышком садила, говорит, учитесь, это вам пригодится. Но я очень благодарна своей маме, что она вот так вот нас приучила вот к этому. Бакчада балалар мәйданчыгы Үзек белән тәмамлыйбыз. Арабыздағы имансыз карагрух кияләрен, милләтен сатып мал җыган бар эшем ияләрен, тамырлары белән йолкып кояшка күрсәтегез. Бер телдә сөйләшегез, татарлар берләшегез. Бүгенге тапшыруыбыз тәмам, исән-имин булыгыз.